карамастан, сезнең өлешегез бар миңа калса. Нәкъ менә татар телен танытуда, милләтебезне танытуда. Чөнки менә мин хәзер түгел әйтә алмыйм, Гөлсерин, син күпме эшлисең инде бу өлкәдә? Шактый. Син бит инде Вахапов фондының, Вахап фестивалінің теге дед дип әйтәрмен теге. Иң озак хезмәт куйган. Иң күп хезмәт куйганы. Сез инде Азат соңра килеп кушылдыгыз бай. Без яшәрәк. Ничәнче елда килеп кушылдыгыз? Без 15нче елда. Инде сезгә дә 5 ел икән инде. Безгә 5 ел. Менә сизелдеме башта сез килеп кергәч, Ранис, син Азат Гөлсерин тарафыннан бераз теге Бранчы мен монда инде күпне күргән дигәнрәк булганы булмадымы? Юк, без андый нәрсә сизмәдек. Килүгә без дуслаштык. Беренче көннән үк Ранис белән Гөлсерин инде таныш иделәр, алар бергә укыйлар иде. Мин килгәч таныштым. Андай теге дедовщина булмады бездә. Ягъни менә инде милләт турында сөйләшә башлаганбыз икән инде. Менә еш безнең кунаклар арасында менә шу милли темага кирип киткәндә, бик еш очрый, мәсәлән, шу кичә дә алсаганнары безнең беренче тапшыруларда да Татарстаннан читтә туып үсеп, барыбер менә шу милли рухта тәрбияләнеп, аңлашыла инде шырдан яклар анда инде миллилек әйтеп теге бераз теге әйтергә фонтан итеп ата инде татарлык шулай бит инде татар районы, татар авылы. Ну татар районы түгел, татар авылы. Татар авылы. Менә бары тик татар телендә генә сөйләшәләрме сезнең авылда? Мишәрчә ул татар телендә, диалект безнең мишәрский, но бары тик татарча. Бу кичкенә чактан сезне шулай тәрбияләп килдиләр. Безнең өйдә, ну кичкенә чакта мин хәтерлим, минем әни битен тумышына чуаш кызы. Килгәндә беренче елларны булгандыр инде ул, без туганда әзрәк урысча сөйләшәләр. Хәтерлим, хәзер урысча сөйләшкәннәр юк инде күптән. Кайдасың синең менә шушы мишәрчә сөйләшүең? Мишәрчәме? Юк, мин сөйләшә алам. Ләкин мине аңлап бетермәсләр. Шуарча беләсеңме соң? Әз генә. Бер так кына. Ну, әйтергә кирәк, әле Казанга килгәндә генә мишәрчә сөйләшү күбрәк булгандыр инде. Әлбәттә, мин Казанга килгәндә, әле Казанда мин бит инде технологик университетта укыдым. Анда укыганда әле мин ситтертеп кенә мишәрчә сөйләйдем инде. Чөнки бездә мин Казанга килгәндә, менә мин уйлыйдым инде. Менә Казанга киләм дә, монда татарча барса сөйләшәләр дип уйлаган идем. Килгәч барса да урысча сөйләшә, бер татарча сөйләшүче. Менә кара әле син моны. Менә инде беренче кеше әйтмәй. Минем теге мөмкинчелек юк иде. Саф татар телендә сөйләшергә өйрәнергә. Миндә сөйләшүче кеше юк иде. Менә син шуны Казанга килгәч тә шуны тойган кеше буларак, инде татарча монда бөтенсе татарча сөйләшәдер дип уйлап, һәм кәефең курылып, бөтен кеше татарча сөйләшмәгәнгә, менә нәрсә әйтә аласың менә бүгенге көндә балалар тәрбияләүче, яшь балалар тәрбияләүче ата-аналарга менә шу тел буенча. Беренчедән син иң баштан безне мактадың бит инде татар телен үстерү ягына шәшә ул инде без генә түгел, аның өчен рәхмәтләр әйтергә кирәк инде Вага фондына. Чөнки безне алар өйрәтәләр. Менә шундый татар телен, менә сәхнәдә шулай сөйләшергә кирәк. Бары тик татарча гына, бездә урысча әйткәндә жесткий контроль. Татарча сөйләшергә кирәк. Әйбәт яңгырады бу. Чөнки дөрес әйтәсең инде, татар телен үсеш өстендә эшләргә кирәк. Әти-әниләргә килгәндә менә чит якта әйттем бит инде. Татар телендә татар рухлы кешеләр күбрәк, татар телендә сөйләшәләр. Менә мәсәлән мин китерәсем килә, без Финляндиягә барган идек. Анда сөйләшәләр татарча. Ниме? Без килдек тә, бары тик татарча. Бер урыс сүзе кушмыйлар. Безгә урыс сүзе кушсаң, нишләп урыс сүзе кушасың дип әйтәләр иде. Һәм анда барса шулай сөйләшә. Шуның өчен иң беренче чиратта миңа калса игътибар итәргә кирәк телгә. Иңдә булса да сөйләшергә кирәк татар телендә. Чөнки хәзер еш күренелә ул балалар садикка бара. Әлбәттә, шәһәрдә яшәгәч урысча сөйләшәләр, әмма дә ләкин миңа калса өйдә сөйләшергә кирәк татарча. Сөйләшергә генә түгел, җырларга да кирәк. Менә Гөлсерин, син үскәндә, син бит инде
теге татар мөхитле, мәдәни гаиләдә үскән кеше, сездә дә нә шулай теге татар теленә басым ясап үстегезме? Мин тумышымнан бирле без авыл белән бөтенебез дә татарча сөйләшәбез. Без татарча милличә дип кенә әйтик инде. Минем әнием дә Пермь якларыннан, Менә бит. Мамадыштан түгел. Алар да күбрәк менә рус теллерәк дип әйтимез соң. Но алар да Кый татарлар дип кый йөртәләр. татарлар инде. Но хәзер инде минем әнием дә бик татарча гына сөйләшә. Шуңа күрә без барыбыз да татарча җырлап, биеп, сөйләшеп кенә үскән кешеләр. Гөлсерин Азатның мишәрлеге нидә чагыла? Әзрәк кенә ни? Нәрсәле характер дип әйтим. Холык. Холыкында бар. Ничек әйтелә? Холкында. Холкында бар әйе. Ничек чагыласың холкында белән? Ну, үз сүзле, үзенекен эшли торган. Менә шулар белән чагыла. Аннан соң сөйләшүендә бар иде. Беренче елларны минем белән танышканда ул сөйлидер. Дир дип сөйли. Кушымча икән ул. Менә нинди сүз микән дип аңлады. Менә ул шул дир, былай дир, тегеләй дир. Менә шулай дип сөйләшә. Мин аңламый идем. Хәзер инде ул аны кулланмый башлады. Шулай дер бит. Ярый, инде менә иҗат